Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф матур эш көтәтли. Һәр чәршәмбе эфирда уйнагыз гармуннар тапшыруы. Бүгенге тапшыруда без сезне яшь буын гармунчылар белән таныштырырбыз. Иркенләп утырыгыз. Матур сәяхәтебезне башлыйбыз. Аларның тавышы ерактан ук ишетелә. Бу Кукмара шәһәре музыка мәктәбе укучылары. Хәзер без алар белән танышырбыз. Hey! Афарин! Исәнмесез? Менә тыңлап киләбез. Әллә кайлардан ишетелә сезнең тавышыгыз. Афәрин, егетләр. Кукмара шәһәре музыка мәктәбе укучылары һәм Шаян егетләр ансамбле бит бу. Дамир абый, силарның җитәкчесе бит инде. Менә таныштырып китегез әле. Ничек барлыкка килде әлеге ансамбль? Безнең Кукмара районы башлыгы Сергей Дмитриевич максат куйган иде. Инде 16-17 елларда безнең өлкән буын Баламышкин ансамбльләренең дәвамчылары булсын, үстереп килергә кирәк дип. Менә шул чордан без Шаян егетләре ансамбле мин оештырып җибәргән идем. Беренче буын укучыларыбыз инде мәктәпне тәмамлап чыктылар. Бу биредәге укучыларым минем икенче буын. Алар шулай ук баян сыйныфында укыйлар. Инде өстәмә менә шу ансамбль белән шөгыльләнәбез. Бик еш конкурсларда катнашабыз. Уйнагыз гармуннар конкурслары менә Киров өлкәләрендә елда үтә. Шунда катнаштык. Аннан соң бер районда үтә торган чараларда бездән башка үтми. Сабан туйда чакырылы менә һәр вакыт инде кичке уеннар буламы, безнең укучылар белән без инде шундый чараларда катнашабыз, бик теләп
Чынлап та Шаян егетләр исеме җисеменә туры килеп тора әлеге ансамбль. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Гармун яхшырак. Юк, баян яхшырак. Юк, гармун яхшырак дим. Юк, баян дим. Безнең тапшырылган исеме уйнагыз гармуннар. Шулай булгачтан гармун яхшырак. Но все-таки баян лучше. Сәйдәш, син бит инде кайсы музыка уен коралын алсаң да рәхәтләнеп уйныйсың. Чынлап та менә гармун булсынмы, ул баян булсынмы, хәзер фортепианоны да үзләштерәм дип әйттек, әйеме? Әйе. Ничек өлгерәсең, ничек вакыт табып бетерәсең барысына да, Сәйдәш, сөйләп кит әле. Бүлеш әле серләре белән. Ну, белмим, ничектер буш вакыт индер гел булыр ачыш бит инде, көн сайын индер. Әйе. Буш вакыт булыр ачыш. Ну, шунда баянда уйныйм. Иде бит еще гармун да минем. Итальян гармунсында бар да, шунда уйныйм. Сәйдәш, якыннан танышып китик әле синең белән. Сәйдәш Бикбов икәнеңне беләбез. Инде исемнәрең дә төрле конкурсларда гел яңгырап тора. Син үзең бит Кукмарадан түгел, әйеме? Юк. Кайдан әле син? Мамадыш районының Тәкән шоуынан Кукмара йөрим. Мамадыштан Кукмара шәһәренә килеп музыка мәктәбенә йөрисең, әйеме? Әйе. Менә бит. Өйрәнәсе килгәч, әллә кайларга да барасың, шулаймы? Шулай. Бик яхшы. Ничәнче сыйныфта укыйсың, Сәйдәш? 3нче ел Кукмара барым инде, 3нче сыйныф. 3нче ел йөрисең, музыка мәктәбенә. Гомуми мәктәптә ничәнче сыйныфта укыйсың? 5нче сыйныфта укыйм. Сәйдәш, гаиләдә менә уйнаучылар бармы соң синең? Яисә син Инде. үзең тартылып киттеңме? Юк, каннан инде ул. Минем бабай да иң башта гармунда да, баянда да уйный. Аннары баян шул әтигә күчте, уйный, аннары миңа күчте аннары. Сәйдәш, ирешкән уңышларың турында да сөйләшеп киттек әле. Чынлап та менә мин юкка гына әйтмәдем. Исемең инде төрле конкурс, фестивальләрдә яңгырый. Менә синең өчен иң дәрәҗәлесе шуның. Ну, минем иң дәрәҗәсе ул январь айында Казанга бардык, бер конкурс «Звезды завтра» дигән. Без анда Рустем Рөстәм Абязов белән оркестр белән уйнадык. Оркестровский белән, әйе. Шын оркестр белән уйнадың? Әйе, La Primavera дигән. Шәп. Курыкмадыңмы соң? Юк, курыкмадым. Менә Сәйдәш, син бит инде менә гел сәхнәгә чыгасың, әйме? Барыбер борчылу бардыр инде синең, әйме? Менә чөнки теге бу бит бармакларны шулай тиз йөртергә кирәк, менә мин сиңа карап тордым. Это уже от таланта зависит. Менә талантлы кешедән талантлы матур сүз чыга шул. Дөрес әйтәсең. Исемең дә бит Сәйдәш, юкка гына андый исем кушмаганнардыр сиңа. Беләсеңме тарихын? Ничек менә дә Сәйдәш дип кушканнар? Ну, мин гел шулай иштейн инглисне Солих Сәйдәшев икән инде. Ошуннан.
бүйік татар композиторы Салих Сайдашев. Демек енді сен, менә шушындай Салих абый Сайдашевның киләчәге бит инде, әйме? Һәм инде гомумән менә сезнең гаиләгездә уйныйлар икән, демәк син аларның дәвамчысы булып чыгасың. Шулай. Ә киләчәктә кем булырга хыялланасың, Сайдаш? Ну, композитор, бер инде аранжировка ясыйм, бер җырларын, халыкларын, татар халык. Демәк инде уйлыйсың бу турыда, әйме? Ә композитор дидең, демәк бер үзең уйлап чыгарган китап бар ахыры синең. Булачакта бардыр инде, мен хәтерләмим инде. Язып бармадым бит ноталарга. Шулай. Алайса син аны язып бар. Чөнки бу кирәк чачак. Афәрин. Афәрин, бик афәрин егет син безнең Сайдаш. Менә кадерле тамашачылар, истә калдырыгыз. Сайдаш Бикбов булачак татар композиторы, булачак уста татар аранжировка остасы. Сайдаш, без сиңа бар тик уңышлар телибез. Бик рәхмәтләр. Hürmetli тамашачылар, минем янәшемдә шын педагог, шын укытучы Дамир абый Рафиков. Дамир абый, сәлмәсез ничек? Хәерле көннәр. Кәефләр әйбәт. Сезне көтеп алдык. Тапшыруыгызны бик яратып карыйбыз. Күп марага үзебезнең янга да качаннар килеп җитәрләр инде дип өмет итеп көтеп алдык сезне. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Дамир абый, менә шундый сорау. Сез бит инде укытучы, сез гомер буе укытучы бит инде. Мин белән бит инде менә безнең Татарстанның арказанган артисты Айнур Муратов сездә укыды бит, әйме? Менә ничек ул менә шәкертләр белән саубулашу. Менә мин үзем дә педагог. Әйме? Менә мин белән бит алар киләләр. Менә алар белән заниматься итәсем бөтен хәлне бөтен ничек дип урысча әйтмәенчә всю душу вкладываешь инде бу шәкертләргә, әйме? Менә шуннан соң бит инде саубулашу вакыты килә. Менә минем өчен ул бик авыр. Нәрсә дип әйтәсез? Менә чыннан да
барсын да хәтерләп бетерү бик кыен инде. Шулай да үзләре таныйлар, үзләре беләләр. Шунсы шатландыра. Менә гел мөнәсәбәтләр яңкын булмаса дагы элемтәдә торабыз. Бигрәк тә инде менә югарыга үсеп киткән, менә сез искә алган Айнурлар белән без бик якын элемтәдә. Аннан соң инде сәнгать мәктәбен җитәкләгәндә бит анда гармунчы баянчылар белән генә шөгыльләнмәдек. Безнең инде театр өлкәсендә дәген хәзер театр Казан сәхнәләрендә театрда да иҗат итүче шәкертләребез бар. Менә шулар сөендерә. Сезнең белән килешәм, ни максатта менә алар тамамлагач бераз моңсу, бик тә моңсу инде. Менә мин җитәкләгән Шаян егетләр ансамбленең беренче чыгарылышын үткәрдек инде. Менә беренче чыгарылышы белән безне Сергей Дмитриевич безнең Кукмара башлыгы гел билгеләп торды, безгә костюмнар тектерде, чөнки ул максат итеп куйган иде безгә оештыру. Әйе, менә дәвамчылар булсын, безнең гармунчыларның районда сүнмәсен дигән максат куйган иде. Без шуны башкарып килдек. Хәзер яңа буын килеп тора инде. Үземнең укучыларым белән бик шатмын, бик күп кенә без халыкара, район, республика, межрегиональный конкурсларда бик еш катнашабыз. Менә хәзерге заманада менә шундый проблема бар. Уен коралы бит ул шул гармуннар, шул баяннар бит инде, алар бит инде бик кыйммәт. 1,5 миллион ярым бит торалар бит инде. Сезнең музыка мәктәбендә бу проблема белән ничек көрәшәләр? Җигелдер дип әйтә алмыйм инде. Шулай да бүгенгесе көндә безнең укучыларга бик заманча Юпитерларыбыз бар, балаларга доступный Юпитер. Берсе капиталь ремонттан соң тапшырылды, берсе инде министерство тарафыннан бүләк ителгән инде. Әле мин җитәкче булып эшләгән елда ук инде. Аннан соң инде безнең спонсорыбыз ярдәм итте. Спонсорлар булса. Спонсорыбыз Азат Ясафиевич Загидулин, Кукмара Тобасы дигән заводларны беләсез инде, Кукмара. Менә шул безгә махсус ярдәм итте финанс чыгымнар белән. Мәскәүдән курьер килеп тапшырды безгә 5 рәтле Юпитер баяны. Өр-яңа. Аннан соң безгә тагы тапшырылган баяннар, гармоннар бар. Ну, менә ансамбльгә туры килмәүләре белән дә очрашабыз. Ре мажор, ля мажор, менә гармоннар бит шул ягы бар. Ну, балалар һәрберсе өйләрендә инструментлары бар, баяннар бар, һәрбер укучыныкы бар. Кыйбатлы инструментлар әле пока недоступны. Сәйдәшкә дәген әйтәсе килә, менә үземнең хәзер үсеп килә торган талантлы егетем Сәйдәшкә дәген инде без әтиәниләренә гел өндәп торабыз. Яхшы инструмент кирәк. Һәм менә укучылар дип әйттегез бит инде, менә сезнең мәктәптә күпме кеше гармунда һәм баянда укый? Баян бүлеге дип әйтәбез инде. Народниклар, безнең белем алучылар 40лап бала бар. Без 3 укытучы белем бирәбез. Махсус музыка училищелары тамамлаган, институтлар тамамлаган 3 белгеч инде без. Һәрдаим аннары үзебезнең укытучылар ансамбле дәген эшләп килә. Хөрмәтле тамашачылар, менә минем өчен ул бик мөһим әйбер. Менә үзегез карагыз. Педагог үзе укыта да, үзе өйрәтә дә, үзе уйный да. Менә минем өчен ул бик мөһим әйбер. Чөнки менә сез теге сүзе белән генә түгел, сез үзегез гармунны, баянны кулга алып күрсәтә дә аласыз. Өстәп кенә миңа рөхсәт бирсәгез инде, чыннан да минем инде менә 42 еллык стажымда эшчәнлегемнең беренче көненнән шундый девизым бар. Делай как я. Менә укучыларыма дагын һәм инде җитәкче булып эшләгәндә дәген укытучыларыма дагын шуны махсус итеп куядырым девизны. Делай как я. Дамир абый, сезгә бик зур рәхмәт. Менә шундый матур ансамбльләрне алып барасыз. Менә шундый әйбәт укучылар бар.
бик әйбәт танылган баянчылар сезнең шәкертләр бар. Шулай. Алла берсе тагын күп еллар шулай матур итеп, рәхәтләнеп безнең баянчыларны, гармончыларны күтәрергә язсын. Рәхмәт. Уйнагыз гармоннар тапшыруы Татарстан Республикасы Рәисе каршындагы телләр комиссиясе ярдәме белән әзерләнде. Барлык чыгарылышларны сез YouTube каналда һәм ВКонтакте җилләрендә Уйнагыз гармоннар сәхифәсеннән карый аласыз. Бүгенгә шулар иде. Исән-имин булыгыз.